Татар халкы талантларга бай. Танылган галимнәр, күренекле җитәкчеләр, дин әһелләре, җәмәгать эшлеклеләре, иганәче сәүдәгәрләр илебез, милләтебез үсешенә бәяләп бетергесез өлеш кертәләр. Гыйлем таратуда, рухи тәрбия бирүдә һәм милли гореф-гадәтләребезне саклап калуда дин галимнәре, ишан һәм имамнарның урыннары зур. Алар арасында танылган дин эшлеклесе, галим, мәгърифәтче Нургали Хәсәнов та тарихта билгеле шәхес. Татар халкының мәшһүр дин галиме Нургали Хәсәнов 1852 елның 8 ноябрендә хәзерге Апас районы Морзалар авылында дөньяга килә. Ул үзе бик затлы борынгы татар нәселеннән була. Аның бөтен бабалары морзалар булалар һәм хәтта Алтын Урдадагы Идегәй морзага барып тоташалар. Әтисе аның Хәсән Ишан була. Шушы Морзалар авылында 40 елга якын дин хезмәтендә күп кешеләргә файда китереп, дингә файда китереп хезмәт итә. Әнисе дә шулай ук шул замандагы зыялы морзалар нәселеннән бер ханым була. Язмышның сынавы белән миндә Нургали Хәсәннең әтисе, әнисе бала чакта инде туганчы ук аерылышалар. Һәм Нургали хәзрәт әнисе, аның әнисе, димәк, әби бабасында инде тәрбияләнеп үсә. Нургали Хәсәновны 6 яшендә Казандагы әнисенең абыйсы чакыру белән 4-нче Җәмигъ мәчетенең хәзерге Зәңгәр мәчет мәдрәсәсенә галим, шагыйрь Гаясетдин бине Хәбибуллага укырга бирәләр. Күп тә үтми Нургалинең әнисе кияүгә чыгып Казанга күчә, ләкин аңа озак яшәргә насыйп булмый, ул вафат була. Нургали әнисе ягыннан әби бабасы тәрбиясендә кала. Алар аны әхлаклы, белемле булуына зур игътибар бирәләр. Әмма озак та үтми, бер атлы дөньядан китәләр. Кечкенә Нургали бик кыен хәлдә кала. Ул үзенең язмаларында яза, минем шундый хәлем авырый, хәтта үзем әйттем ди, әгәр дә укымасам, гыйлемне алмасам, мин ач та калам, хәерче дә булам, димәк, беркем була алмыйм бу тормышта, файдасыз бер кеше булып калам дим инде. Шуңа күрә инде ул бик тырышып укый. Укганда да иптәшләре шундый үзе кебек тырыш егетләр булалар. Күп уңа ятларга туры килә инде, хәтта шундый бер калын фикх, ислам дине гыйбадәтләре буенча, нигезләре буенча шундый китап бар, Викая дигән мохтасар Викая. Шул китапны хәтта ятлап чыга. Ул шактый калын китап, анда 1000-нән артык бит. Шундый сәләте дә була инде, дип нәселдән күчкән, шундый хәтере яхшы була. Мәдрәсә җитәкчесе Нургалинең яраткан остазы Гаясетдин хәзрәт тә вафат булгач, аны әнисенең туганы Оренбургка Госман хәзрәт мәдрәсәсенә укырга җибәрә. Анда ул Галиәскәр бин Габдуллах остазда 2 ел укый. Ахырда әтисе ярдәме белән ул укуын Казандагы атаклы һәм борынгы Апанай мәдрәсәсендә дәвам итә. Апанай мәдрәсәсе ул чорда иң танылган шундый алдынгы мәдрәсә була. Анда 400-гә якын шәкерт укый, зур гыйлемнәр алалар. Бик күп булачак имамнар, дин әһелләре, галимнәр укый. Ул мәдрәсәнең укыту программасында да инде дини фәннәр бик күп була. Ул нигезләнгән була классик дини әдәбиятка, димәк, Коръәннән, хадистән башлап һәм башка фикх буенча төрле ислам диненең юнәлешләре, тармаклары буенча китаплар була. Һәм укыту системасы да ул кадими система була инде, ягъни бер китаптан икенче китапка күчү белән шулай гыйлемнәр туплана инде. Димәк, алфавиттан башлыйлар, әйтик, аннан күбрәге, дәрәҗәгә, зуррак дәрәҗәгә шулай баскычлап, искә бер китап арты, икенче китап шулай укыганнар, шулай итеп гыйлемнәр туплый торган булганнар инде. Һәм Нургали хәзрәт тә ул бөтен шул китапларны укып чыгып, ятлап, диярлек инде күбесен штудируй итеп, шулай истә калдыра. Нургали хәзрәт укыту эшчәнлеген иртә башлый. Гыйлем алу белән бер рәттән ул мәдрәсәнең яшь шәкертләренә дәресләр бирә. Бу эшчәнлектә аның сәләте ачылып, уңышларга ирешә. Укуын тәмамлагач та Апанай мәдрәсәсендә эшкә кала. Шулай итеп ул Казанның атаклы хәлфәсе, күренекле яшь мөгаллимнәрнең берсенә әйләнә. Берничә ел анда укыта һәм аның инде гомумән укыту таланты, укыткан дәрес, гыйлем алганда ук ачыла. Ул теге мохтаҗ шәкерт булганга күрә, байрак шәкертләргә булышып, аларның язма эшләрен язып, өйрәтеп, аңлатып, шулай инде бер төрле
акча эшли башлаган, укыта башлаган була инде. Шулай иттереп инде шушы хәлфә булып эшли башлагач, аның гомумән шушы таланты, укытучы таланты ачыла. 19 гасыр ахырына кадәр татарлар арасында Орта Азияның Бохара, Самарканд, Хива шәһәрләрендәге дини үзәкләрдә белем алу бик дәрәҗәле санала. Анда күп кенә дини уку йортлары, китапханәләр урнашкан, дин галимнәре яши. Бохарада гыйлем алучылар халык арасында зур хөрмәткә ия була. Аларны Дәмулла дип йөртәләр. Нургали да әтисе Хәсән хәзрәттән остазларыннан рөхсәт һәм хәйр дугаларын алып, 1876 елны 26 яшендә Бохараның танылган Мир Гарәп мәдрәсәсенә укырга китә. Шушы Мир Гарәп мәдрәсәсендә аңа 7 ел укырга туры килә. Бик күп китапларны күчереп язырга, аннан соң ятларга, аны тапшырырга остазларына, тагын китапханәләрдә гыйлемнәр тупларга аңа насыйп була. Һәм 1883 елны ул бөтен шушы баскычларны үтеп, мәдрәсәдә бирелгән бөтен нинди гыйлем алып була шуларны алып, укуын тәмамлый һәм билгеләнгән бер көнне инде үзе кебек шундый зур гыйлемнәр туплаган егетләр, галимнәр, Бухара галимнәре арасында имтихан бирә һәм Алла рәхмәте белән инде ул шушы имтиханнарны уңышлы уза һәм аңа шушы мударрис дәрәҗәсе бирелә. Димәк, шундай ученый степень бирелә инде һәм шушы имтиханнарны уңышлы биргәч, ул Бухара галимнәре арасына керә. Нургали Хәсәновның мәдрәсәдә укулары бик уңышлы була. Уку йортын тәмамлаганнан соң 3 ел укыта, тагын да өстәмә гыйлемләр ала һәм 1885 елда имтиханнарын кабат югары билгеләргә тапшырып, Бохарадагы Гатар мәдрәсәсендә җитәкче булып эшли башлый. 1886 елны шул шәһәрдә яшәүче Халимә Халия Бәнат Габдрахман кызына әйләнә. Әйтергә кирәк, Нургали Хәсәнов үзенең уку дәверендә күп дини фәннәрне, китапларны укытуга иҗаза, рөхсәтләр ала. Шулай суфичилык юлында да камилләшеп, ишан дәрәҗәсенә ирешә. Нургали хәзрәтнең инде гыйлемнәре киң була, күп була һәм алар дини фәннәргә бәйле була. Дин өлкәсендә, дини гыйлемнәр арасында ул ислам шәригате буенча гыйлемнәре була, фикх буенча бик яхшы белгеч, тарих буенча яхшы белгеч була һәм аның дини хезмәтләре дә инде шул өлкәгә карый һәм шулай ук ислам фәлсәфәсе, тасаввуф шул өлкәләрендә ул бик яхшы өйрәнгән була һәм шуның буенча нарсын китапларда яза инде. Нургали Хәсәнов үз гомерендә 20дән артык дини иштәкле китаплар яза. Шуларның 10ннан артыгын бастырып өлгерә. Бүгенге көндә алар китапханәләрдә саклана. Нургали Хәсән Бухарада эшләп, яшәп ятканда, әйбәт кенә урнашкан булганда, туган яклары белән ул бер вакытта да элемтәсен изми, һәрдаим хатлар йөреп тора инде, ул хәлләрен белеп тора. Һәм шундый аңа телеграмма килә. Анда язылган була, Буа мәдрәсәсенең җитәкчесе, имамы Галим Абдулнасир хәзрәт Әминов вафат булган. Һәм без сезне шушы мәдрәсәгә җитәкче итеп чакырабыз дигән шундый телеграмма килә. Һәм ул инде күп уйлый, кайтыргамы, кайтмаскамы икән дип, һәм төшләр куеп, остазларыннан сорап инде, ул карар кыла кайтырга туган якларына. Һәм шушы үзенең хатынын инде алып, андагы ул инде Буага килә. Аны бу вакытта ул килгән чакта инде Буа халкы аны чыгып каршы ала. Димәк, зур галим кайткан Бухарадан дип. Һәм инде аны шушы мәчеттә инде, мәчет мәйданында халык сайлый бер тавыштан имам итеп, мударрис итеп шушы Буа мәчетенә һәм мәдрәсәсенә. Һәм шуннан соң инде Буа иязендәге имамнар, галимнәр шул җыелышында Шәриф байның йортында инде бик матур зур мәҗлес була. Шунда инде аның шушы эшкә тотынуы бәйрәм итәләр инде. Нургали хәзрәт Хәсәнов үзенең эшчәнлегендә шактый күп дини вазифалар башкара. Мәчет имамы буларак җәмәгать намазларын җитәкли, гыйлем бирә, суфичилык юлында мөритләр тәрбияли, авыру кешеләрне дугалар укып эшкәрә,
халык чакыруы буенча өйләрдә никах, исем кушу, мәрхүмнәрне озату кебек төрле дини йолаларны үти, метрика китапларында мәхәлләдә яшәүчеләрнең гражданлык актларын теркәп бара, туу, үлү, гаилә хәле хакында белешмәләр бирә, бәхәсле мәсьәләләрне шишә, төшләр юрый. Буа шәһәре ахуны итеп билгеләнгәч, 1902 елдан дәүләт белән җирле мөселманнар арасында арадашчы вазифасын башкара һәм мөһим дини чараларны оештыра. Әйтергә кирәк, Нургали Хәсәнов төп вакытын Буа мәдрәсәсе шәкертләрен укыту һәм тәрбияләү эшенә багышлый. Һәр көнне аның инде шушы мәдрәсәдәге хезмәте шактый күп була. Анда 400 шәкерт гыйлем ала, хәтта ки еллары белән 500-гә кадәр җитә торган була шәкертләр саны. Ул Гомән Буа иязы ул шундый бер татарларның күпләп яши торган бер җирлеге була инде. Күп татар авыллары була. Шул авыллардан бик күп шәкертләр килеп укый торган булалар шушы мәдрәсәдә, шунда яшәп. Һәм Нургали хәзрәтнең инде гыйлемнәре шушы яшьләргә тарала. Ул үзе инде күбрәк зуррак курслардагы укучы шәкертләргә гыйлем бирә. Һәм аның дәресләре шундай лекция формасында бара. Һәм сөйләгәннәре бик яшьләрдә истә кала торган, ул бик тик оста укытучы булганга күрә инде аның инде төрле юллар белән шәкертләр инде гыйлемне анардан күп алалар. Он всегда находил время для того, чтобы лично вести те или иные дисциплины. В первую очередь это, конечно, фикх, это и логика, и арабский язык. То, что он знал безупречно, являлся признанным авторитетом. И он был строг, но вместе с тем требовал от своих шакирдов не только повиновения, а упорства в получении знаний. Вот он не терпел молодых людей, которые действительно не проявляли интерес к учебе. Нургали Хәсәнов үз гомерендә бик күп шәкертләр тәрбияли. Алар арасында 200-гә якын имам, 10 ахун, 8 зур мәдрәсә җитәкчесе һәм бик күп санлы мөәзин, укытучылар Идел буеның төрле мәчет мәхәлләләрендә хезмәт итәләр. Шулай ук татар халкының абруйлы шәхесләре дә була. Мәсәлән, тарихчы, күренекле җәмәгать һәм дин эшлеклесе, 2нче чакырылыш Дәүләт Думасы депутаты Хади Атласи, күренекле дин эшлеклесе, 2нче чакырылыш Дәүләт Думасы депутаты Габдулла Нәҗметдинов, язучы Зариф Бәшири, дин галиме шагыйрь Мөхәммәд Садыйк Иманкылый, күренекле дин эшлеклесе Камердин Салихов, язучы Гомәр Толомбай, танылган педагог, тәрҗемәче Галим Бакый Халидов, журналист, күренекле җәмәгать дин эшлеклесе Фатих Мортазин, күренекле педагог, журналист Нәшир Шәһәбетдин Әхмәров, прозаик, драматург Ярулла Валиев, танылган җәмәгать эшлеклесе публицист Ибрахим Бикулов һәм башкалар. Дело в том, что это и системная работа, и любознательность, интеллект, и большой багаж знаний. К нему можно по-разному относиться с точки зрения принадлежности к какому лагерю, но он, собственно, об этом и сам пишет в своих воспоминаниях, о том, что он во всем уважал умеренность, золотую середину. Поэтому он так и пишет о том, что если вначале мы все ратовали за академизм, но с приходом джадидизма нужно брать и его лучшие стороны. Но он очень, будучи мыслящим умным человеком, он видел рациональные стороны джадидизма, то есть это методика скоростная, обучение, это постижение светских наук. В этом смысле его можно, конечно, поставить в один ряд с Галимджаном Баруди. Они оба имели целью воспитание конкурентоспособного мусульманина, который может выжить, сохранить свою идентичность и в то же время соответствовать реалиям бурно развивающейся капиталистической действительности нового времени. В этом плане, конечно же, Нургали Буави, чье влияние распространялось на несколько уездов Казанской, а также на ряд уездов Симбирской губернии, внес огромный вклад в формирование национального самосознания татарского народа в начале XX века. Нургали Хәсәнов үз чорындагы күпчелек татар дин әһелләренә хас булганча консерватив, традицион карашлы галимнәрдән санала. Сәяси яктан ул ватанпәрвәр, дин, милләт үсешенә фидакар хезмәттә булып, революцион тетрәнүләргә һәм фитнәләргә каршы була. Ул дәүләт хакимияте белән яхшы мөнәсәбәт корып, җирле мөселманнарның ихтиҗларын чишүдә зур хикмәт белән уңышлы эш алып бара. Мөмкинлеге булган кадәр дини, милли хукукларны яклап, иҗтимагый тормышта актив катнаша. Бу аны гаделсез законнар кабул итүгә каршы
халык арасында петициялар язуны оештыру мисалында ачык күренә. Шушы үзенең мәдрәсәсендә инде Буа иязенең ахуны Абдул Самат Шаһидуллин белән бергә алар җыялар Буа иязендәге дин әһелләрен, танылган кешеләрне, һәм алар инде язалар дәүләткә петиция, что телибез, менә без Буа иязе мөселманнары, телибез татарларга рөхсәт бирелде, газета, журналлар чыгарырга, дәүләт эшендә эшләргә рөхсәт бирелде, динне иркен рәвештә тотырга бирелде рөхсәт, һәм башка шундый рәвештә петициялар язып инде үз фикерләрен дәүләткә җиткезәләр инде. Һәм беләсез инде, белгәнегезчә, 1905 елда революция була, һәм патша мәҗбүр була Николай II дәүләт думасы оештырырга, манифест кабул итәргә, дин ирегә, сүз ирегә, һәм шуның белән инде татар халкы бер җиңел сулап куя, ачыла күп газета, журналлар, иркенләп инде элек керәшен булган татарлар инде алар бик күбесе кайтып бетәләр ислам диненә, мусульман булалар, һәм инде татар халкы яңа көч белән яшәп китә инде. Хакимият вәкилләре галимнең халык арасында булган югары абруен, йогынтысын исәпкә алып, аңа зур хөрмәт белән карыйлар. Татар имамнары арасында ул патшадан иң күп орден, медаль алучылардан санала. Моның өчен танылган шагыйрь Габдулла Тукай һәм язучы Фатих Амирхан кебек зыялылар тарафыннан тәнкыйтькә дә дучар ителә. Он был честолюбив. Об этом свидетельствуют те, как называли его оппоненты, побрякушки, которые он любил себе вешать на шею, там медали Николая II за заслуги, за усердие, вот, Османский орден, все это так. Но это свидетельствует о характере человека, о его целеустремленности. И все это, даже, скажем, определенные отрицательные качества, он все же был упрям и настойчив, и очень жестко относился к своим оппонентам, он постоянно вступал и в дискуссии, но при этом, еще раз говорю, он был умеренным во всем. Его можно было в итоге переубедить. Он всегда выбирал не крайнее мнение, а то мнение, которым сходилось наибольшее количество его и оппонентов, и партнеров, и коллег. Хәлле кеше була, заманасы өчен, демәк, ул зур гыйлемле кеше буларак инде, җәмгыятьтә дәрәҗәле кеше буларак, аңа бик күп ярдәмнәр килә халыктан, матди яктан аңа бик күп булышалар, эшчәнлегенә дә. Һәм ул үзе дә хәлле кеше буларак шушы хәйрия юлында ярдәм итүгә бик юмарт була. Беренчедән ул үзенең мәдрәсәсендә күп ятим балаларны укыта. Моннан тыш инде ул үзенең матди ярдәмнәр, садакалар белән булыша. Өяздә мәчетләр салуга акчалар җыйганда, китапларын бастырганда, шундый мохтаҗрак шәкертләргә зәкатлар биргәндә ул шушы үзенең акчаларын эленнән өлеш чыгара, малларыннан өлеш чыгара торган була инде. Нургали Хәсәнов Буа шәһәре һәм өязендә яшәүче православ динендә булган христианнарга хөрмәт белән карый. Шул ук вакытта хөкүмәт тарафыннан тыелган булуга карамастан, ул җирле керәшен татарлары һәм чуашлар арасында ислам динен тарату өчен зур тырышлык куя. Мәдрәсәсендә исламны кабул иткән чуаш гаиләләренең күп кенә балаларын укыта. 1905 елны илдә дин иреге законы кертелгәч, ул Буа тирәсендә яшәүче мөселман диненә күчкәннәрне үз мәхәлләсенә терки. Әйтергә кирәк, Нургали Хәсәнов татар халкының шактый зыялылары белән якыннан аралаша. Шулар арасыннан мәшһүр галим Шәһәбетдин Мәрҗани белән дус була. Яш аермасы зур булуга карамастан, аларны күп нәрсә берләштерә. Беренчедән инде алар икесе дә Бухара мәдрәсәсендә укыган булалар, шул Мирарабта. Шулай ук икесе дә китаплар язган, гыйлем өлкәсендә кайнаган дин әһелләре булалар. Һәм өченчедән, аларның уртак фикерләре шактый була инде бу юнәлештә, илми яктан бәйләнешләре була. Өченчедән инде алар шушы хатыннар аша, димәк, баҗайлар булалар, ягъни туганнар булып чыгалар. Һәм Нургали хәзрәт аның белән һәрдаим күрешеп тора. Казанга килгән сайын ул аңа керә торган була инде кунакка. Һәм баштарак ул кайбер аның фикерләрен тәнкыйтьли, хәтта шушындай бер язучы була, Акмулла дигән шагыйрь.
Ул шушы аның тәнкыйтенә каршы шигырьдә яза, тәнкыйтьләмә мәрҗәни дип ул галим бит дип. Әмма Нургали хәзрәт аның бик галим буларак хөрмәт итә, якын итә. 1906 елның җәендә Нургали Хәсәнов хаҗ сәфәренә чыгып китә. Аның бу дәвамлы сәфәре ул Чорның күренекле дин галимнәре, суфи ишаннары, сәясәтчеләр белән очрашуларга, аралашуларга бай була. Мәскәү, Петербург, Бахчисарай, Одесса, Истанбул, Бурса, Родос, Дамашк, Бейрут, Мәдинә, Мәккә һәм башка шәһәрләрдә булып, күп тарихи урыннарны күрә, гыйбадәтләр кыла. Истанбулда ул Госманлы империясе җитәкчесе, мөселманнарның танылган хәлифе Солтан Габделхамид II белән очрашуга лаек була. Абделхамид II Осман империясында иң көчле соңгы җитәкчеләреннән була. Ул бәйсез сәясәт алып бара. Һәм шушы кызыклы шәхес белән Нургали Хәсәнгә очрашу насыйп була. Аларның күрешүе бик кызыклы була. Абделхамид II Султан аны бик нык ошата һәм ул аңа әйтә, Стамбулда калды. Рамазан айын үзенең патша сараенда, Тупкапы сараенда үткәрттерә. Һәм алар бергә даим күрешәләр инде, сөйләшәләр. Абделхамид II аны бик нык хөрмәт итә, гыйлемен, аның шундый тырышлыгын, яхшы якларын күрә һәм аның турында мәгълүмат туплаганнан соң аңлый. Россиядә бу бик дәрәҗәле, авторитетлы дин әһле икәне, зур галим икәне аңлашыла. Һәм күп эшчәнлек дингә файда китергәнлеге күренә. Шушы мәгълүматларны белгәннән соң Султан Абделхамид аңа иң зур дәрәҗәдәге Османия I дигән орден бүләк итә. Бу мөселман дөньясындагы иң зур орден була. Шушы дингә күп файда китергән шәхесләргә бирелә торган була. Безнең җирлектәге Россиядә яшәүче мөселманнар, татарлар инде беләләр, газеталарга язып чыгалар, кайсысындадыр тәбриклиләр, кайсысында тәнкыйтьлиләр. Аны тәнкыйтьләүчеләр инде әйтәләр, шпион булган бу дип, сатылган дип язалар. Мактаучылар әйтә, ул достойный, чыннан да ул тиешле кеше, чыннан да ул галим, аңа тиешли дип шундый тәбрикләп, хөрмәтләп язалар инде. Нургали Хәсәновка үз гомерендә бик күп сынаулар аша үтәргә туры килә. Ике улы Гаясетдин һәм Ибраһимнан кала, аның төрле яшьтәге күп санлы балалары вафат була. Икенче хатыны Биби Хаҗар да вакытсыз дөньядан китә. Халык арасында зур дәрәҗәгә ия булганлыктан, аңардан көнләшүчеләр һаман дошман күрүчеләр була. Алар аңа төрле гаепләр тагып, мөфти, губернатор һәм патша Николай II исеменә шикаят һәм донослар язалар, ялган сүзләре тараталар. Барлык сынауларны Нургали хәзрәт Аллаһның рәхмәте дип кабул итеп, ул кешеләргә зыян итмичә, сабырлык белән үз эшләрен алга таба дәвам итә. Нәтиҗәдә барлык күпсанлы тикшерүләр, полиция тарафыннан тентүләр аның гаепсез булуын күрсәтә һәм тагын да дәрәҗәсе артуга китерә. Нургали Хәсәнов гомеренең соңгы еллары илдә булган зур үзгәрешләр, тетрәнүләр чорына туры килә. Беренче бөтен дөнья сугышы, 1917 елда патша хакимиятенең бәреп төшерүле һәм вакытлы хөкүмәт урнаштырылуы, большевиклар властька килүе, кан койгыч гражданнар сугышы, ниһаять Буа шәһәренең я аклар, я кызыллар кулына күчүе, халыкны тентүләр, талаулар һәм ачлык афәте. Бу хәлләрнең барысында Нургали хәзрәт Хәсәнов үз йөрәге аша кичерә. Хаты авырудан соң 1919 елның 19 майында 67 яшендә аның гомере өзелә. Татарның танылган дин галимен соңгы юлга озатырга Сембер, Буа, Тәтеш уездәре авылларыннан бик күп халык җыела. Ул Буа шәһәренең татар зиратында иң хөрмәтле кешеләр янәшәсенә җирләнә. Аның изге эшләрен уллары һәм күп санлы шәкертләре дәвам итә. Его вклад заключается в том, что мы сегодня, татары, мы имеем такое богословское наследие, которого нет ни у одного народа на территории Российской Федерации. И его труды нуждаются в переводе на современную графику, в написании комментариев и публикации. В том числе это очень будет полезно для обучения шакиров и для действующих имамов.
Его место действительно очень достойное, одно выдающееся. И, мне кажется, об этом свидетельствуют не только его поступки и дела. Казалось бы, что там в маленьком городке проработать, да, учителем, педагогом, директором школы. Нет, это формирование особой атмосферы, духовной атмосферы. Это атмосфера в тех особых условиях, когда вокруг не было шансов для детей мусульман, кроме как пойти через русско-татарские школы, классы. Других возможностей не было поднять свой уровень. Он же, используя, казалось бы, ограниченные возможности мусульманского схоластического медресе, давал шанс молодым людям стать духовной элитой, национальной интеллигенцией. В этом его основная заслуга.